Менә Неженка авылы мәчете. Зур мәчет инде беренчедән безнең авылның мәчетенә караганда. Миңа инде ул әйтеп булмый инде, менә туган авылым дип. Монда инде килеп мин кунак булып яттым, ай буенча яшәдем әле. Урамларында йөри идем. Әмма туган авыл түгел инде. Монда минем авылдашлар торса да. Инде мәсәлән ул безнең авылдагы мәчет ул якын туган авыл. Анда урамга карасаң таныш кешеләр, авылдашлар. Кечкенәгә мәчет ул урыс әйтә уютный ди, шул кебек мәсәлән уютный. Нигәдер менә мин анда бер үзем мәчеттә үземне ничектер уңайсызланып киләм дә җәй көне утырам, күңелсезләнеп, кеше юк, узган кеше керми, монда анда-санда берәү кереп чыга, ичмасам. Шунда бер кызык мизгелдә булды әле. Әйткән идем менә. Кешеләрнең тавышы килгән була. Мин ишеккә карыйм, бер кеше юк. Шуннан тагы тавышлар килә. Аяклары тавышларымы, әллә үзләре сөйләгәнме ничектер. Тыйла ничектер. Мин аны тагы имеш. Мин инде бераз шикләнә башладым. Нәрсә бу? Соңына карасам, ул теге манарага менгәннәр дә шәүкәләр белән күгәрченнәр кырлышып, сугышып утыра икән анда. Шулар тавышы манара аркылы җиргә хәтле килеп, шуннан әйтерсең җирдән килә икән тавышы. Шунда утырасың көндез мәчеттә, ничектер күңелсезләнеп. Аны мин анда кунасым килмәгән, уты булса да, ничектер менә авыррак анда. Менә монда кеше күбрәк килә намазга. Тегендә авылда ни барсы 3 кеше килә. Әле ханымлар йөри иде, аларга имеш сез мәҗбүри түгел, шулай дип, аларны инде алар баш тартканнар. 3 ир йөри ни барсы, мен әйттем бит инде, берсе ширләп китсә 2 кеше. Ансы да бер якка киткән булса, шәһәргәме, анда бер кеше йомга намазына киләме? Күрдегезме нинди хәл инде ахырында. Монда мин менә килдем. Энем әйтте, менә мин анда барам. Бер эш белән, син монда утыра аласың. Мен утырам. Бер кеше булмаса да, соң ана килдем, менә мине ашка чакырдылар ди. Син анда минем өем бар, шуны ремонт ясап яталар, шунда барып утырасыңмы? Анда теге бер туганнар эшләп ята. Әллә монда мен юк, монда әйтәм мин. Аллага шөкер. Рәхәт, мин монда әйтәм. Иркенләп утырам. Нәрсә мин күңелле миңа. Бер дә борчылмыйм менә, мен ничектер рәхәтләнеп утырам, нәрсәсе бар инде. Менә мин